Дуслар, ишеттегезме әле? Аш карынга каршы бик яхшы бер дару уйлап тапканнар. Ул даруның исеме Кәтлит дип атала. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунагыбыз Кәтлит пешерерме, башкасынмы? Әлбәттә инде күрербез берничә минуттан. Әйдәгез үзендә аш бүлмәсенә дәшик. Башкортстан кунагы җырчы Юлия Зарга. Менә шундый кызыклы фамилия, псевдонимлы Юлия, рәхимит, әйдә кыюрак булып. Ассаламу алейкум. Исәнмесез. О, татарча сөйләшә беләсезме сез? Аз гына беләм инде. Ярар, аз гына белергә җитә инде. Ул безгә иң мөһиме пешерә белергә кирәк. Так, Юлия, нәрсәләр алып килдең безгә? О. Карагыз әле сез монда. Яраткан телеканалыбызга бүләкләр Башкортстаннан. ТМТV күрдегезме? ТМТV Зарга дигән, аха. Так, Булат Байрамов дигән язу юк. Бу сыер мин что ли бу? Бу угез. Киләчәк елның Символы? Символы. Бу инде өй. Без бергә яшәп Яңа ел белән. Телеканал белән. Менә һәрбер өйдә ТМТV телеканалы булырга тиеш дигән девиз белән, шундый теләк белән безгә бүләк итте бу бүләкне. Бу ашый торган әйберме? Печенье. Моны ашап бетерергә була? Имбирный. Имбирный печенька, печенюшка. Так, булды. Моның өчен бик зур рәхмәт. Бүләкләрен хәзер без кая куярга билгеләрбез. Юля, мин сиңа безнең тапшырыбызның шартын аңлатырга тиеш, кагыйдәсен. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллый, мин сиңа шул рецептны әйтәм дә. Син тапшыру барышында шул рецептны әзерләргә тиеш буласың. Әгәр дә синең рецептың нәкъ менә шул фотода кебек килеп чыга икән, сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы бүләккә булачак. Тапшырачакбыз. Әгәр дә юк икән, бу табаны без шул кешегә озатабыз. Аңлашылдымы? Син көрәшәсең. Син җиңсез гынасы юк, җиңсез ганган. Всё, булдымы? Әйдә, мин сиңа инде хәзер рецептны да күрсәтәм. Менә шундый кыймак. Сездә нәрсәләр? Кыймак диләрме, белем диләрме нәрсә? Кыймак инде бездә. Сездә дә кыймакмы? Менә. Ләкин бу гади генә кыймак түгел. Так, исеннән сизәм, бу сулы ярмасыннан кыймак булачак. Эчендә начинка дип әйтәбез, начинка. Начинкасын шулай әйтәм. Сулы кыймагы. Сулы кыймагы. Сулы ярмасыннан кыймак менә. Булдырасыңмы? Монда мин кылса алыр. Хәзер шуны монда әзерләргә кирәк инде. Әзерләргә кирәк булачак. Аңлашылды? Аңлашылды. Бирем аңлашылган булса, әгәр дә син әзер булсаң, без пешерәбез, киттек сиңа уңышлар. Алга. Юля, син сораган бүтән әйберләрдә өстәлдә йомырка, сездә йомырка күкәй диләрме, ничек дип әйтәләр? Икесендә. Йомырка диләр инде. Йомырка, тавык йомыркасы, ярар, менә сулы ярмасы, помидор, кыяр, монда яшел үлән, сыр һәм таба әлбәттә. Кирәк булган бөтен сөт продукцияләре менә ЗМКдан монда. Һәм инде әлбәттә Кукмара табасы. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры бит Кукмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул бит вакыт белән сыналган завод һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге шәп заманча авыр менә шәп табаны. Әгәр сез интернет кибет ашаларга мөмкинсез, интернетта бик популяр диләр, беләсеңме? Син бит не беләсең интернетның җайлы әйбер икәнен, ниме? Һәм әлбәттә Казанда бар, Кукмарада үзләренең фирменең кибетләре бар Казанда. Аның берсе Павлюкин урамы 114. Адресы буенча урнашкан бар Рихард Зорга 11 адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23Б адресы буенча шул фирменең кибетләр. Барасыз, тиеп алып кайтып китәсез өегезгә. Әгәр дә сезнең өегез менә Октябрьскийда икән, Октябрьскийга да алып кайтып китә аласыз. Бүген монда ерак түгел кибетләре бар, яме менә монда. Аңладыммы? Менә бөтен җирдә Кукмара алганда менә фирменең язулары тиеш. Кукмара дигән бу оригинал дигәнне аңлата. Всё. Безнең кыймак белен бүген ППшный. ПП татарча була, файдалы була. Файдалы ризык инде. Ябыга торган ризыклар инде. Минем подписчикларым җибәргәннәр, наверное, этот рецепт. Мин дә шулай дип уйлыйм. Синең подписчикларына килгәндер бу. Я нәрсә эшлисең беренче дә аңлат, сөйлә. Иң беренче нәрсәдән башлыйбыз. Алам инде сулуны. Так. Аннан соң күкәйне алып. Күкәй дидең, башта йомырка дигән үзе. Күкәй диде, ярар. Атабыз. Һәм бутыйбыз. Ашлыгамы? Икесен дә инде итермен. Тукта, мен сорыйм әле, синең монда бер пешергәнең бармы, ясаганың бармы, әзерләгәнең бармы? Бар иде. Син бит үзең бар иде. ППшный түгелме соң?
Әйе, Топы бар белән иде, малгасын. бар иде. Мин бу рецептны өйдә ясаган идем инде. Күп тапкыр, шуңа күрә Сиңа җиңел булачак. җиңелрәк, әйе, җиңелрәк. Катты оларак әйбер Җибәргәннәр булмаган инде, алар җибәргәннәр минем кешеләр Бәхет, күреп. бәхет эше. Әйе. Ярар, беренче томит. Ярар, Юлия, син безгә сөйлә, син Башкортстаннан. Без Әйе. бит әле син белән бетми таныштык, син әле беренче тапкыр тапшырырга килдең. Әле телевизион тамашачыларда сине бик еш күргәннәре юк. Үзең белән таныштырып кит, менә син башлыйсың булай итеп. Мин 1911 елның 17 октябрендә Башкортстанның Октябрьский районында, Октябрьский шәһәрендә Октябрьский шәһәрендә тудым инде, әйе. 28 яшь миңа. аны мин яшьлек сорамаган инде. Ярар, үзең әйттең. Кияүдә, Әйе. кияүдә түгел. Кияүдә, әйе, 2 балам бар. Малайдар, Октябрьский кызлар. кызлар. Шул Октябрьский шәһәрендә яшибез инде Башкортстанда. Так, Укыйм кайда Әлегә- укыйсың? Әле һаман укыйсың аны? Уфада. Әйе. Әле укып Спорт- туймадыңмы ни? Икенче тапкыр укыйм инде. Хәзер Кем буларга спортивный институтта укыйм. Эй, Менә. неужели фитнес-инструктор? Юк. Укытучы булырга хыялланган идем. Физкультура укчысы. Әйе, әйе, шунда. Һәм Хәзер телеканалга, TMTV телеканалына кирип кереп, киттем. әйе. Хәзер монда Минем эшлим. коллегам яшьлек тавышын алып баручысы Юлия Зарга менә шулай. Шулай бит инде, дөрес әйтәм. Әйе. Я эшлимесең телевидениедә? Ошый, бик Син ошый, таный бик башладылармы ошый. инде? Таный башладылармы? Юк. Автографлар сыйлармы? Әле аңламадым әлегә. Аңларсың әле вакыты кич. Кара, менә сөт саласың. Әмма бу беләсеңме, бу безнең тапшырыбызның чыгарылышның спонсоры булган ЗМК Яшел Үзән сөт комбинатыннан менә бу сөт, кстати. Очень важный коров. Без моны үзебезнең иебезгә алабыз гел менә. Мин дә алам, Октябрьский шәһәрендә дә алам. Мин аны Безнең гел шуны көнгә гына 1 литр алып сөт торам. китә. Менә Ким шуннан гляны гына алам. Мин дә валлахи шуны әйтәм менә. Составы Улыма да сөт аның әйтәм. зур этот бик шәп. Мин иемәйме күбрәк менә монысын алам. Безнең менә карасың монда. Икенчедән дигән. 4-5 менә жир. 2-5 мин алам. Син шуны саныймы? Әйе, әйе. Сөттә беләсеңме, бик күп файдалы химик элементлар, химик элементлар әйтәбез инде без. Беләм инде, беләм инде. Микроэлементлар инде ул. Составларны гел укып кына торам. Шулаймы. Түбәтләрдә. Монда теге тимер дә бар, монда калий өчен бик файдалы, фосфор. Ну, саны китсәң бик күп инде. Саны китсәң, шуңа күрә бик зур рәхмәт безнең менә. Беләсеңме, әле Юк. әйбәт сөтнең составында бер әйбер генә булырга тиеш. Менә Сөт. молоко нормализованное. Менә бик шәп бу. Шуңа күрә. Топышны кеше беләсеңме? Шуңа күрә бөтен нәрсәне белә. Әйдә, менә әзерлек. Рәхмәт. Кстати, да, менә аларның бит бик күп ниләре бар, брендлары менә ЗМКның әйтә башлаганбыз икән. Очень важный корова, әшмәттәннәр дисеңме, катыклар менә, топленый молоколары да бар. Кефирлар, йогуртлар, хәтта сироплар да чыга башлаган монда. Алеваскины счастьелар бар. Саны китсәң күп инде. Һәм теге Абдимаба бу ансы инде менә балалар өчен, кстати, безнең балалар моны бик ярата. Балалар. Рәхмәт. Рәхмәт ЗМКга. Киттек. Нишибез? Хәзер инде Син әйтәме? без Кашан кушырга, мин аны кушып җибәрәм. моны җылыт хәзер табаңна. Жылы түгел бу. Кстати, бу плита индукцион плита. Монда момент җылына бөтен нәрсә. Әйе, табаларда специальный махсус кирәк. Кстати, Мараны кадамына хәзер аларның инде бар индукцион плиталар өчен табалары. Так, кушасың да 3 секундта шуны күреп тавышып. Иштәм. Әйе. Монсы инде безнең тәмле көрәш тапшыруның партнеры булган аш бүлмәсе кухнялар өчен дип әйтәбез без. Көн күреш техникасы җитештерүче Мили компаниясының плитасы. Гомумән монда бөтен нәрсә без аларның кухнясында суыткычларда аларныкы, менә бу вытяжкада аларныкы, анда исключительно замечательный пароваркалар бар әле. Менә мондый духовкалар бөтенесе аларныкы, менә бу Мили компаниясының аның инде 100 елдан артык тарихы бар. Ул менә югары инновацияларны, югары технологияларны һәм дә инде гаилә традицияларын берләштерүче компания. Шуңа күрә бөтен ризыклар аларның плиталарында бик тәмәкеле чыга. Синең кыймаган да бүген бик тәмле булыр дип ышанабыз. Әйдә. Әйдә, Хәзер ясыйбыз. Я, әйдә. Әйдә алга. Әйдә киттек. Бәлкем моның бераз гына ашырга кирәктер, бу 5 тә генә тора бит, беләсеңме? Бәлкем Нык кызурак. ашма. Әйе, аха. Кызурак итсәк ярамасмы икән? Ха көтәбез. Шышлаганын ишетмим әле дигән. Бераз көтәргә кирәк. Алла бирсә, тәмле, сылы белемнәре ашыйсы бар икән әрбин. Бу аның эшлеге өченме әллә? Әйе, матурлатабыз аннан соң.
Куймақты. Ішінде таған нәрсе болашақ аның? Сыр. Сыр. Әйе. Бұл хачапури болады болмасын енді? Ну, Сыр білән. әйе, шундырақ инде ол. Шундырақ. Қарамын тағы біраз арттырайым, әйеме? Аха. Қойны башлады бұл. Міне біз жаңағы тотыға көшкеш кіші хәтта майда ашамы башлаган екен. Ярар, тағын нелер ашамыйсың синең һәм синең гаиләң? Синең гаиләң, синең ирең алайса... Алар инде кой бер чакта ашыйлар, мин генә инде гел ашап тормыйча. Кимне ашамыйсың? Әйе. Алар өчен аерым пешерәсең, үзең өчен аерым. Әйе. Синең әле моны мин белән бит бик күп теге интернет проектларың бар, әле инде приколлар да төшерә башлагансыз әле сез анда. Әйе. Сөйләп кит инде шулар турында. Төшерәбез инде өйдә, гел төшереп кенә шунда приколлар, үзебез сценарий язабыз да, аннан соң төшерәбез инде. Аннан соң шул Инстаграмга кертәбез. Әйе. Ни өчен син Зара? Зара ансы бит инде башка бер фирма. Әйе. Реклама өчен армия алыша дишәр хәзер. Кешеләр инде миңа шулай дип әйтәләр гел. Үземнең шәһәремдә миңа гел кеше Зарга дип әйтеп шулай. Син шәһәрендә танылган кеше инде. Әйе. Определенно кругах дип. Ну, әйе, анда этот. Ничек танылдың син? Син башта кибетең булган дип ишеткән идем мин. Ну, бар, әйе. Мин сатучы. Ян, сатучы икәнен аңладык, нәрсә сатканыңны әйтмәдең инде. Нәрсә сатасың? Әйләндерергә кирәктер уны. Әйе. Давай, раз иттереп әйләндерә. Өйрәтмәделәрме әллә сине? Профессиональный ясый. Давай. Во! Киемнәр сатам инде анда. Азым сезнең кыскасы киемнәр кирәк булса, Юля Зарга мөрәҗәгать итегез. Ярар, аңлашылды монысы да. Без мондан соң сыр өстенә салабыз, ничек Әйе, хәзер сыр. Крышкасы бармы моның? Бар, капкач. Бездә крышканы татарча капкач диләр. Капкач, аха. Аңладым. Син татарчаны каян өйрәндең син? Бием өйрәтте мине. Хәзер инде татар кызы булам. Всё. Зарга икәнен аңлатмаган нәрсәгә икәнен. Кешеләр шулай дип. Шундый атамнар мине ярар калдырабыз. Булды капласам буламы? Әйе, капла. 3 минутка. Ул бит тиз пешергә кирәк. 1-2 минутка. Менә бик аны зур утта пешермәгә әлеме? Калганнары калаймы, шулаймы? Монысы артык. Кала, хәзер буларны Үйгә алып кайтырбыз, ярар, бер сумма синең өчен. Тагын нәрсә кирәк сиңа хәзер? Хәзер миңа бер савыт кирәк, савытны. Әйе. Тәлинкәдер инде, менә тәлинкәдерме? Әйе. Ул тәлинкәдән ничәбез? Хәзер менә кыярны, салатны куябыз. Син матур итеп бизисең. Әйе, бизим, әйе. Матур айтам. Ярар. Син бит әле җырлыйсың да. Җырлыйм, әйе, хәзер. Җырлаулар, ул җырлау сиңа. Син музыкаль белемең бармы? Просто җырлыйсың килдеме? Юк, өйдә җырлаган идем. Кызга каршында басып. Әйе. Аннан соң инде хәзер менә Бөтен кешенең бу иҗаттан шулай Татарстанга килеп җырлый башладым. Үзең дә әле җырламыйсың. Мин әле Башкортстанда әлегә җырламыйм. Башкортстанда җырламыйм. Татарстанда гына җырлый башладым. Ни өчен Татарстан? Чөнки кемнәр монда җырлый башлый, шулар зур югары дәрәҗәләргә ирешәләр. Монда чакырдылар, әйе, Башкортстанда чакырмадылар, Татарстан чакырып, монда килеп. Әйдә бездә җырла диделәрме, Татарстаннан чакырып, менә бит, Башта әйе, алар мине күреп алдылар. Чакырдылар, әйе. Мин башта не поверила. Аннан соң инде килгәч, әйе, ТМТV премиядан атлап җибәрдем. Нинди җыр белән чыктың син? Хыяллар дигән. Бу үзеңнең җырыңмы? Юк, минем татар җыры авторым яза, Гөлнар Рашитова. Мин белән эшлибез икәүләшеп. Аха, тагын әзрәк. Турга кирәкме? Әйе. Сыр эреп бирергә тиешме? Әйе. Oysa бик каты так тотмыйм әле, яме? Төбе кияргә тиеш түгел, но шулай да. Сакланганны Ходай саклармын дигән. Шулай иттереп, әйе, бу сүз авторы да, көй авторы да шулмы? Әйе, мин үземнең авторым белән генә эшлим. Миңа Ничә җырың бар, инде синең авторың белән генә. Хәзер инде күп мин үзем дә җырларымны, русча җырларымны үзем дә язам мин. Син русчада җырлыйсыңмы? Әйе. Мәсәлән, TikTok'ta бармы син? Юк, Инстаграмда. ВКонтакте, Инстаграм. Шундарак. Шунда җырлыйм инде русча җырларымны. Мәсәлән, нидә русча җырың бар, кызык миңа. Внутри ритмы, зажигая огни. Три ведьмы?
Внутри меня ритмы пульсируют, люди активно реагируют. Внутри меня ритмы, Әйе. әлләмсә трибетма деген жерде иштем. Битмалар турында жырлый икән. Юк. А вот ты говоришь, танцевальный что ли? Әйе. Инстаграмыңда бар инде ул синең. Бар. Син Инстаграмда чик табарга менә хәбәр нәрсә күрде дә. О, карады. Мама Зарга. Мама Зарга. Нигә мама Зарга? Юлия Зарга, мама Зарга. Нигә мама Зарга? Син ике балаң бар. Әйе, шуңа күрә инде. Миндә логика Зарга. белән. Булдымы? Булган бит инде бу. Әйе, Я сүндерәбез. Сүндерсәң буламы? Әйе. Хап башта торып торсын әле. Молодец. Тұрайлышылар ғана. Юлия, біздің мұнда бірден қадар кішкене генә пауза. Бұл пауза уақытында біз мәне бұл, сен көрәсің бейінде, біз біздің әлік аш бүлмәсі мұндай түгел, біз әлі мұнда соңғы ярты жылда ғана пішіре башладық деп әйтәсем килә. Һәм менә бұл Мили компаниясының инде югары дәрәҗәдәге белгечен чакырасым килә. Аның исеме Женя, Евгения, без аны чакырабыз монда. Һәм ул безгә бу техника турында үзенең кызыклы мәгълүматларын ирештерәчәк. Итак, знакомьтесь, пожалуйста, Евгения, Юлия, Евгения. У вас, наверное, будет очень много тем вместе пообщаться. Я пока отойду, вы пока разговаривайте. Нет, Булат, Так, оставайтесь. ладно, давайте. Итак, Рада нашей встрече. Да. У нас в студии. кстати, у нас человек из Башкирии. Надо объяснить, что да как, что-то там так показать, чтобы она там в Башкирию себе приехала и рассказала. Там. Конечно, это обязательно. Это ко мне. Да. Я вижу уже, чувствую ароматы. Я вижу, вы приготовили уже прекрасный. Мы можем даже показать. О, у нас красавец доготовилась. блин. И пока мы с вами будем общаться, на варочной поверхности Мили есть отличная функция поддержания тепла. То есть, чтобы наш завтрак, обед, ужин не остыл, пока мы будем накрывать на стол. Включаем функцию поддержания тепла и подаем теплое блюдо. Но я так понимаю, что этот овсяный блин у нас будет к завтраку. А какой же завтрак без прекрасного ароматного кофе? Любите ли вы кофе? Ой, я очень люблю капучино, прям обожаю. Могу А вы, Юля? Люблю, конечно, да. Я Какой думаю, любишь, что- капучино или что? Ну, вообще любое. Я не такая не привередлива. Любой, говорит, если приготовит. За хорошим кофе обычно мы стремимся к баристу, в кофейню, но у Мили есть кофемашина, это персональный барист у вас дома. И сейчас я с радостью угощу вас капучино, если вы не против. Я очень не против. Очень не против, Да. это чудесно. Тогда вы мне немножечко поможете, Булат? Конечно. Хорошо? Смотрите, Помочь чем? Молоко вам нужно будет? Может, мне да? нужно будет только, чтобы вы достали чашечки из подогревателя, Я тепленькие, знаю, где подогреватель, мне надо подогреватель. всё, Подогревательница есть. Харахаранчик жила, харахаранчик. Тут парапунда. Ну, это вообще инновационный, да? Да, прям это такие очень удобный Ты прибор. немецкий малай. Кофе раскроется максимально свои ароматы. Все сделано в Германии на своих заводах для нашего с вами комфорта. для латте, Да, это для это для капучино. латте. Мы берем Для латте. капучино. Это для капучино. И Ну, что круто. удобно в кофемашинах Мили? Мы просто засыпаем зерна. Кстати, Мили выпускает и свои зерна для того, чтобы был идеальный результат приготовления. Заливаем воду и подключаем Black термос-молочник. Ага, бар екен, арабика 100%. Да. Булат, еще Так, чашечку. Пожалуйста, пожалуйста. Так, спасибо. Одним нажатием мы можем приготовить эспрессо, ристретто, латте макиато, капучино. То есть нам не нужно передвигать чашечку, контролировать этот процесс. В настройках мы задаем индивидуально для нас размер порции. То есть если вы, Булат, хотите из вот такой чашечки пить кофе, пожалуйста. Прямо мы говорим, мне вот такую чашечку. Примерно, да, так и Там все делаем. рассчитано, получается, да? Только Вы ты на настройках, подстраиваешь. да, запрограммируете вот каждого из вас. Вы даже можете назвать своим именем напиток и выбирать Ой, не просто это вообще капучино, клёво, а капучино конечно, Юля. Какой напиток ты будешь? У меня напиток Булат. Да. Булатто. А нет, там же есть там же есть ретто, есть Да. булатто. Булатто будет новый напиток, Да, так да, и внесем да, в да. память. Ну а пока Юля приготовим плюс капучино, Юля чино. Да, Юльчина. Ну, два давайте. напитка одновременно. Выбираем капучино, две А мы- порции. Две порции, что ли? Мы приготовим две порции сразу. Нам не нужно будет ждать или беспокоиться, что напиток остынет. Две порции сразу проходить. Ты смотри-ка, ты смотри-ка. Самостоятельно опускается насадка для подачи кофе и обеспечивает таким образом оптимальную температуру кофе, и за ней очень легко ухаживать, не будет разбрызгиваться пенка во время приготовления. Das ist fantastisch. Ja, sehr gut. Да. Maden Jamani. Я Jamani знаю. Мында шляпка шуны харкыны ишәсеңме? Харкин мында. Эшем шундый авыр
Har kuni кофе içem. Техника Мили, она сделана специально для того, чтобы мы с вами получали наслаждение от приготовления и даже там отдыхали в тот момент, пока она готовится. Релакс. Да. Тут вообще. Пенка подалась, и сейчас молится кофе. Кстати, кофе перемалывается индивидуально каждому на чашку, тем самым максимально сохраняя все ароматы. Но пока кофемашина готовит кофе, я рада сообщить, что для зрителей передачи «Там Лекереш» мы приготовили сюрприз. Так. Теперь, приходя к нам в магазины на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26/5 и в наш магазин в Челнах, Наверное, в Челнах у вас, да, да? на проспекте Мира 8А, при покупке произносите кодовое слово «Там Лекереш» и вы получите подарок. İşte kızım, dostlar, Tam Лекереш sebeceğiz sizde. Bana bu Mili kibritlerinde hem bulyak alışacaksınız. А подарок мы пока говорить не будем какой. Нет, не скажем, это сюрприз, чтобы было вдвойне приятно. Да. Не забудьте, кодовое слово произнести нужно обязательно. İşittin mi? Ишеттім. Сена бітінде ярышалы yakın. Әйе, шуны қойдым. Ей просто близко набережной Челны. Конечно, на Башкирии приезжайте. живет, да. Ай. Там. Проспект Мира 8А, медгородок. Наши менеджеры с удовольствием угостят вас чашечкой кофе, как мы Спасибо, сегодня. Всё уже, да? Да, вот сейчас подается вторая порция, и все будет готово. Пенка получается плотная, пенка получается нежная, такая, как она должна быть в профессиональном кофе-автомате. И при этом это прибор для дома. Вот сейчас действует специальное предложение на кофемашины Мили. В наших салонах вы можете выбрать по цвету, по дизайну, подходящую именно вам. Все, кофе готов. Спасибо тебе, кофемашина. Спасибо тебе, Мили. Да, Булат, Так, Юля, спасибо. угощайтесь. Да, я как джентльмен сейчас выступаю. Юля, Булат. Рахмет. Ну, давайте за наше случайное знакомство. Что скажете? Кәмле. Тәмлегенә, тәмлегенә. Прекрасно. Кәмле. Кофемашина отличный подарок для семьи и для настоящих ценителей кофе. Приходите к нам, друзья, до встречи, я буду рада, а вам приятного аппетита. Да, спасибо, Евгения, огромное спасибо. Ну, мы Сейчас мы увидимся, насчитаемся, инде. Все тепленькое. да, увидимся на других наших передачах. С радостью. Ждем вас, хорошо? Спасибо. Хорошо, до встречи. Да, до встречи. Так, кофені ішеміз, қаметі қимақ нашығыз. Достар, біздің мұнда дегустация сағаншы Юлияға бар ебір берем. Біздің қазір бір рубрика болашақ емес, сен қазір рубрикада қатнашашақсың. Біз Евгения білен собылдашабыз. Сені мұнда қалдырабыз қазір. Рубрика ішлерге. Кеттік. Юля, біздің бүгінгі рубрикабыз 100 грамм деп аталашақ. Аха. Нәрсе, аха. Әйдә жібәр. 100 грамм. Әйдә жібәрек дейсің мені 100 грамм. Біз сен әлігіне 100 грамм кофе іштік. Сен, кстати, білесің кофеда неше килокалорий бар? Керек ме етме пока? Білем. Білесің? Ай. Шынлап, ярар саңа қайтырсың еме? Шынки мен сеңа қазір күсетешекмен түрлі продуктлар, ризықлар. Һәм сен шуларның 100 граммында неше килокалорий бар екендігін әйтіп беруге тиешсің. Сен мен өзің папашный қыз, біз анда көп ибірлер алар, мәселен андағы бұтқалар, алар барысы да суда пішкен, мойсыз, еме? Сөйлештік ме? Әйе, аңладым. Якын чайны, хотя бы тігі русшасы примерно. Окей. Киттік ең біріншісі, міне бұл. Сізден сәдер мұны, бізде қорабыда дейлер, сізде гречка, деймін. 100 граммда неше килокалорий бар деп ойлайсың, немінде. Бұл бик файдалы, бұл бик диетик ризық, сен білесіңдер енді. Сен мұны ашысың өзің? Әйе, һәр көн сайын. Һәр кім ертен ашарға керек ана, көп ме деп ойлайсың? 150. Көп әйттің, кимірек. 100-ден де кимірек әлі, хатта. 92. 92, әйе, 92. Шамала, мені өзіңе мұны қазір не деп алайын деді, нәрсәлі ол, Заметочка. Заметочка кешен ориентир деп ал башқаларына килокалорияларын әйтер үшін, еме? Сөйлештік, әйде кеттік қазір таған. Достар, сіз де біліп тұрсаңыз зиян етмәз. Қора бұдайның 100 граммында 92 килокалорий бар. Міне, бұға дей бәрәңгі, суда пішкен бәрәңгі. Көбірек деп ойлайсың ма, гречкадан азырақ ма? Көбірек деп ойлайым. Әйдері әйтіп қарайлы көп ме? 150. 150. Молодец! Дұрыс түгел. 82. 82 грамм. O bit indi, su bit indi o, bərəngə o bit indi versə indi o. Anın biləsən көп əlişindən sudan tıradır sirəgə. 82 dostlar, bu qabatlab aytəm. Bu tüge qızdırılğan, siz yaratıb aşıtırğan kartofil по-деревенски da tüge. Әмі суда пішкен бәрәңгілер. В мундире пішесәң тағы да файдалырақ дейдер. Дейдер сірәге, просто тіге піште. Міне біз бүгін сенімден әзірлет тұрған бұтқа.
Бутқаның дірсірегі қимақ міне. Әйе. Солы ярмасында, солы бутқасында. Солы Әгер суда пішірсең, ярмасында. көпме килокалорий бар деп ойлайсың? Сен, Шамсыз, достар? 82. Молодец, яқын келдің. 88. Яқын. Міне Яқын енді ол, яқын. Мұсын тегі за счет қоямыз. Киттік. Грейпфрут. Аңлашыла, азырақ. 80-нен де қатты азырақ. Мен сен ярдам етемін. 50. Почти. 35. Бик файдалы. Не үшін файдалы? Чүнки ол грейпфрут яндырады деп Витамин, Витамин яндыра. Иммунитетқа бүт нәрсеге. Міне. Ай! Мұны сен ашамайсың енді. Жоқ, бұны. Бұл достар мұны көріп тұрасыз. Бұл мен яратқан, бұл Биг Мак. Двойной гамбургерінде бұл. Мұны мен бек яратам. Бұнда енді Па мне не скажешь? 400 бардыр бұнда, 400. Көбірек әзгіне. 500. Молодец. 495. Ну, яқынша дұрыс шамаладым. Мысына да за счет. Так, алдағысы. Сен ойлы көрме бұл кофе деп, жоқ, бұл шоколад нашындай. Молочный шоколад, молочный. Мұнсы енді 250. Көбірек, сенерсі. Бәтәш. Гамбургердан да көбірек. 600. Почти. 554. 554 килокалория. Міне екен нешік. Сен нәрсе шоколад ашап кіші ябыға деп ойлайсың әлі? Бұл молочный, бұл горький шоколад түгіл. Һәм су. Міне су шиста артезиан қиыларынан мінген алынған су. Неше килокалорий бар деп ойлайсың? 100 грамм суда. 0. Молодец. Міне ансыз сен білесің. Бинго. Соңғы жауабың үшін әфәрин деп етесі гіне қала. Дұрыс. Шуңа көре достар нәрсе бер. Бей вада, еш вада. Бек рахат олашақ сема. Мәне шулай. Сен де су ішесің ме? Күнге неше литр су ішесің? Кіші көп ме неше литр су керек? Әдемін әсін. 2 литр күн сайын ішем. Фитнес инструктор. Жоқ, енді жоқ фитнес инструктор. Оқытушы мен, оқытушы. Несі бойынша? Диета бойынша? Физкультура оқшысы? Әйе. Әлі фитнес проектларды алып барайындар, ППшны. Алып барасың бет? Әйе, алып барам. Менің сұрауға жауап бер? Бүтін Россиядан. Бүтін Россияда? Интернетта? Инстаграмда? Ябыға сығыз дейсі, мәне жауап етегіз. Менің сұрауға жауап бермәдің. Күнге неше литр су ішесің? Сен қан көпме кішіге ішерге керек ме? 2 литр су ішем. Шиста? Әйе. Бұл теге шей саналмайым онда, сок саналмай. Сен шейлер бітін ішмейсің бі? Ішем. Саналмай. Шиста су ішерге керек. Әйе, күн сайын. 2 литр? Әйе. Ал сен еткен бұларында 4 литр керек деп? Жоқ, 2 литр. Жеті? Әйе. Көп ішерге тоже. Отек. Ақылы кішіне. Ярар, біздің рубрика шуның білен тамам. Мен сеңа тартып сузып 5 минусым қоям. С минусым, емі? Яра. Бәр әңгіні білмәген ішін гіне аңсыда. Ярар, гамбургерлар ебелер алар. Дұрыс. Достар, шулай терминде біздің дегустация сар уақытта келіп жетті. Так. Қарай, әйде башта фотографиясын қарайбыз. Әйде. Шатты сенің фотографияда кебек келіп шықмаған әлі бұл. Айырла біраз ғана, еме? Айырла. Не үшін айырла? Шенке сенен байт тұрып, бірсіне бірсі бүтләнмәген әйе. Ябылмаған бір яғы. Ябылмаған әйе. Ішінде міне бұл ебірлер, қияр помидордар, алар ішінде бұларға тешілай бейт. Мұнысын өзім ойлап шығардым енді мен. Мұны сен. Әйе. Ну, мен ақылса бұлай даже матурақ кеді. Әйе, тәмін қауып қарайбыз. Мен қазір тәмін қауып қарайым да. Шақ бірі. О, міне бейт. Ярай ма? Әйе. Тәмді болған ма екен? Сен маған тұз салдың ма? Салмадың ма? Жоқ, тұзсыз бұл. Тұз салдыра келіп ме онда? Шынке сыр бар, еме? Әйе. Достар, бұл шынапта ППшны. Білесің бі неге? Шынке ПП ашушы кішілер алар тұз салмыдар. Шабет? Әйе. Сахар тоже. Не тәмлі? Ну, әйе енді ол. Биг Мак түгіл енді бұл. Ну, шынды. Биг Мак, үзілерді болсын. Қазір ябығасын. Сырсыз ғына ашаған. Сырсыз ғына ашаған бар е? Әйе. Сыр білен тәмлі рәді? Әйе. Банан мұнда қойсақ, еще лучше болар еді.
Mayli, banan tağını serbilen yasa bulayı sen ayt. Tuzlu, sladkий, шул банан белән ясарга була. Şokoladda sipsen. Ну, шоколад теге. Узы папа булмайды ул. Әйе, инде. Папа булмаймы? Бик сладкий булырак. Ярар, я, biz seni tağın bir kat qatlayız. Юля, kenimşe tabağını seni unutma, değil mi? İğne alıp qaytırga. Зур рәхмәт. Әйе, монсы бер. Икенчедән инде син сәламнар юлласың үзеңнең Октябрьскийга, Гибетигәре, Октябрьский шәһәренә, якташларыңа. Октябрьский зур сәламнәр сезгә. Башкортстан зур сәламнәр сезгә. Яшьлек тавышында күрешербез. TMTV телеканалында. Һәм дуслар, нәрсә дип әйтәсем килә. Һәр вакыттагыча тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшне TMTV телеканалда һәр атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз!